Мөкатдәс Ватаныбызны, ислам галәмен саклау юлында залим герман фашистларга һәм иярченнәренә каршы иттифак кылып көрәшкә бөтен мосылманнарны дәгъват кылабыз. Дошманнарга тиз вакытта мәгълүб булып, аларнын залим җөфалардан котылулары хакында Рәхим Рахман Аллаһы Тәгаләгә ихласлылык илә дога кылыгыз. Кодрәтле вә көчле Аллаһы ярдәме, Расулулла салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең рухани һимаясе илә, иншалла, без галиб булачакбыз, дип әйтте безнең мөфтиебез теге вакытта. Расулевның әлеге фетвасы Советлар Союзындагы барлык мөселман халкы телләренә тәрҗемә ителеп, алар яшәгән җирләрендә таратыла һәм мәчетләрдә вәгазь вакытында укыла торган була бу фәтва. Әлеге мөрәҗәгать шулай ук Труд газет, газетында дөнья күрә. Бу мөселманнарның туплануына зур этәргеч була һәм шулай итеп мөселманнар Кызыл Армия җиңүенә үз өлешләрен кертә. Габдурахман Расулевның әлеге мөрәҗәгате хөкүмәтне.